Әлеуін исеміз құрметлі коллегалар, біз Мингазов түркімінің бірінші концертіне бағышланған матбуғат ұшырашуын башлап жібереміз. Һәм біздің бүгінгі шундай иратлар составынан ғана тұрған спикерлар. Ильяс Маратұлы Минхажев, Мингазов. Дұрысырағы Мингазов есіміндегі бірінші татар кавер түркімінің баш жетекшісі һәм солисті. Рузель Фердинанд Улы Зияддинов, Мингазов түркімінің баяншысы, Денис Сергеевич Казимин, Мингазов түркімінің гитаристі, һәм Тимур Рашидович Сапаров, әлегі түркімінің ударнигі, һәм шулай ук біздің арада Ойрат Марат Улы Ильясов, олы барышы шоумен, әлегі концертның ұйыштырушысы һәм режиссер. Ильяс, ең бірінші болып сөз сиңа. Сен бүгінгі күнде әлегі түркімнің солистығына түгіл, қазір енді продюсер функцияларында башқарасың, нешік етіп, міне шындай зор концертқа оланырға ойладығыз. Омен пирамида залы бір кішкене зал түгіл, сіздің түркіміңізге неше ел, қойшын барлыққа келдіңіз, һәм не үшін міне шушы концертқа оланырға болдыңыз. Микрофонны қобызып. Хайырлы күн, хөрмәтле журналистлар, хөрмәтле безнең караучы тамашачылар. Безнең төркемгә 6-нчы ел китте. Без инде 1 сентябрьдә беренче чыгышыбызны башкардык дип әйткәндә дөресрәк булыр. Ильяс Сафиуллин туенда 18-нче елда. Пирамида концертлар турында бу инде минем кичкенәдән үк шундый хыял булды. Шушы пирамида концертлар залында үзебезнең концертыбызны оештырырга. Бу инде безнең дискотека форматында барачак концерт булачак. Анда инде 1000-гә якын кеше булачак әлеге концертта. Мен кавер түркім буларак оештыгыз һәм белүемчә сезне Татарстанда гына түгел, чит төбәкләрдә дә бик яраталар. Нигездә кайсы төбәкләргә күбрәк йөрисез һәм чит илләргә чыкканыгыз бармы? Татарстанда инде без миңа калса һәрбер нуктада булган бар. Россиягә килгәндә Мәскәү, Пенза, Ростов һәм дә инде без булдык Төркиядә. 3 көнгә безне чакырдылар. Шунда инде без төрекләр белән татар һәм төрек җырларын башкардык. Мен сезнең бүгенге көндә репертуарда ничә җыр? Ничә кавер дөресрәк? Һәм ничә җыр? Так, мин генә җавап бирәм дип. Юк, егетләргә аннарсын сүз бирәбез. Безнең репертуарда бүгенге көндә инде 80-ннән артык җыр бар. Без аларны һәрберсен мәҗлесләрдә бик яратып башкарабыз. Ильяс, рахмат. Хәзер инде башка җегетләргә дә күчик. Тимур, слово вам. Расскажите, пожалуйста, историю образования проекта, как он возник, чья это была идея, чья инициатива, каким образом вы собрались? Хайрлы көннәр, русча әйтәм. Мы все знаем нашего продюсера Романа Тушева. То есть основная идея проекта принадлежит ему. Расскажу немножко о подробностях. С Романом мы работали еще до создания проекта Мингазов в других музыкальных коллективах. В дальнейшем я на несколько лет покидал музыкальную индустрию, и через 2 года поступил звонок от Романа с предложением поучаствовать в новом проекте. На что я ответил согласием. Про бывшего продюсера вы как-то очень с напряжением так рассказываете. Из-за того, что он бывший продюсер или как? Нет. Просто были нюансы. Можно и помочь. Немножко запамятовал. И на первой репетиции, получается, мы уже встретились с ребятами в первый раз. То есть до этого мы не были знакомы. Хотя с Денисом мы тоже поработали в одном проекте. И то есть на протяжении, ну, получается, 6-й год вы вместе в этом составе, вы не меняетесь, не ранжируетесь. Да. И планируете дальше работать или... Конечно. Но без Романа. Теперь да. Теперь уже без Романа. Спасибо большое, Рузель. Сусима, меня
концерт ул бит инде гадәттә төркемнең генә җырларынан тормый, гадәттә кунаклар була. Сезнең концертта кунаклардан кемнәрне көтәсез? Кайсы исемнәрне санап үтә аласың? Хәерле көн исәмсез, хөрмәтле журналистлар. Концертка килгәндә, Алла теләсә, кунак буларак итеп бик күп артистларны чакырдык, чөнки инде без үзебез кавер группа булгач, бик күп артистларның җырларын башкарабыз, бүтән вариациядә дип әйтик. Шуңа күрә алар инде үзләренең җырларын бүтән вариациядә ишетүләрендәген телиләрдер дип калам. Һәм инде бергә сәхнәдә чыгыш ясарга дигәндә Илназар белән Алла теләсә чыгыш ясыйбыз, чөнки инде без Илназарның дагы җырларын башкарабыз. Илдус Давлянов белән чыгыш ясыйбыз, дуэт ясыйбыз. Чөнки нәрсә өчен Илдус Давлянов дигәндә, хәзер инде Ильяс кавер группа гына җырлары гына түгел инде, үзенең автор җырларын дагы чыгара. Шуңа күрә аның саунд продюсеры Илдус Давлянов. Шуңа күрә аның белән чыгыш ясыйбыз. Ә инде өченче артистка килгәндә, аның инде ул халык артисты, кем икәнен әйтмибез, сер булып калсын, инде концертка килгәч күрерсез. Рүзәл, менә син әйттең, сез бит җырчыларның кавер версияләрен башкарасыз. Менә әлеге каверларны эшләгәндә, әлеге җырчылар белән сез хәбәрдәме? Я булмаса, алар инде ниндидер теге нәтиҗәсен генә күрәме һәм менә шушы җырчыларда бәлки тамашачы буларак булалармы әлеге концертта? Кайсы артистлар? Менә кемнәрнең җырларын сез башкарасыз? Кемнәрнең җырларын башкарабыз? Алар белән элемтәдәме сез? Барысы белән дә элемтәдә, яхшы мөнәсәбәттә дип әйтик. Бөтенесен чакырдык, көтеп калабыз. Авторлык хукукларына килгәндә ничегрәк? Чөнки бүгенге көндә бит инде ул бик шундый четерекле тема. Авторлык хукукларын бирәләрме, рәхәтләнеп кулланыгыз диләрме? Я булмаса миндә булса 6 ел дәврендә Аллага шөкер андый проблема булганы юк. бердә. Юк, мин үзем белмим. Ильяска бирсәк ул сорауны дөресрәк булыр, чөнки инде репертуарга килгәндә артистлар белән элемтәне ул күбрәк тота. Без музыкантлардан караганда инде. Ильяс, авторлык хукуклары белән ничегрәк? Бер үзел әйткәнчә, безнең барлык артистлар белән мөнәсәбәтләр бик яхшы. Һәм шулай ук без бит инде кавер төркем буларак барабыз. То есть русча әйткәндә перепевание песен. Безгә теге андый сүзләр булган юк. Шуңа карамастан без инде кемнәр җырларга көй сүзләрен язганнар, алар белән без хәбәрдә һәрвакыт аралашып торабыз. Теге әле бер кайчанда булганы юк, то что берәр артист әйтә, егетләр, минем җырны җырламагыз, юк, ни в коем случае дип андый ситуация булган юк 6 ел эчендә. Алга таба да булмасын дигән теләктә калабыз. Денис, слово вам. Скажите, пожалуйста, вот каким образом вообще происходит отбор материала для кавера? То есть по каким принципам вы отбираете эти песни? Ну, мы смотрим на основные моменты при выборе песен. Я бы назвал один из важных аспектов — это популярность песни. То есть когда мы выбираем песню, которую хотим перепеть, воссоздать заново в свой репертуар, мы смотрим, насколько песня популярна, потому что когда мы приезжаем на мероприятие либо на концерт, мы хотим, чтобы люди хотели услышать знакомую им песню, спеть ее, потанцевать под нее, хорошо провести время. Поэтому это один из важных моментов. Второй момент, наверное, это сама песня, то есть как она звучит, нравится ли мелодия, потому что есть песни, которые нам не очень нравятся, мы их не хотим исполнять, несмотря на то, что они, например, популярные, такое тоже бывает. Поэтому, по большей части, это, наверное, самый важный момент. Ну и третий момент: отбирает по большей части и вообще предоставляет выборку песен. Это Ильяс Рузаль, потому что они как-то больше именно песен в своем багаже имеют, на которых они росли, слушают по сей день. Вот. Мен сгенетер Чамалай, вот, но я немножко как бы тоже начинаю шарить, слушать, и вот. Ну, 6 лет в проекте Мингазов, как бы, действительно. Вот. Поэтому процесс происходит как-то вот так. Денис, а вот по твоей версии топ-3 песни, которые вот реально залетают просто везде? 100%. Кстати, я отвечал в прошлый раз на этот вопрос. Вот. Я точно это помню. Наверное, Альдермеш, Хиния Фархи, это 100%. Песня всегда, где бы мы ни были, залетает. Всегда под нее поют, всегда под нее танцуют. Наверное, Ешлегем Чималере, 100%.
Александра Гимаева репертуара. Да? Ну, все, Григория знаю. А третье? Вот. Третье. Ну, вот сейчас, наверное, одна из наших последних аранжировок — это песня Суббенда Чакяна. Вот она прям тоже очень классно залетает. Эти 3 песни мы всегда оставляем на самый последок, самый такой кач, чтобы люди танцевали, пели, и прям все очень здорово происходит у нас. Так вот. Ну тоже, да, можно. Спасибо большое. Ойрат, сөз сізге, сіз әлі концертның ойыштырушысы боларақ, ғұмымен формат яғынан келгенде, концерт дискотека ол бізде не үшіндір сирегірек үшірей тұрған формат, нек шулай ішлерге болдыңыз, һәм режиссер боларақ концертта тоғын нендей қызықлы яңалықлар күтті, тамашашыны. Ну, біріншіден, баршаңызға қайырлы күндер. Дұрысын ғана айтқанда, біз өзіміз бұл өлкәдә көп эшләгән кеше буларак, біз өзімізді ол дискотекаларда катнашкан кеше буларак, заманында бар иде шундый кызыклы чаклар. Минем уйлавым буенча, бүгенге көндә мондый формат җитми. Ул җитми түгел, ул гомумән юк. Алар бар кичкенә дискотекалар, ләкин менә шуның хәтле зур форматтагы дискотекаларның күптән булганы юк. Соңгы тапкыр исемдә пирамидада диско форматта Элвин Грейның концерты үткән, бу инде 2018 елда ялгышмасам. Вот, шуннан бирле татар сәнгатендә мондый зур проектларның булганы юк. Ильяс белән күрешеп, шушы концерт турында уйлагач, безнең берничә площадка турында сөйләшү барганы. Башта дөресен әйткәндә без Корстонны уйлап карадык. Аннары Корстонга чыгып караган, икәндә берникадәр авырлыклар булгач, шушы 2 площадка, берсе Корстон, берсе пирамида. Аннары Ильяс 1-2 көннән миңа шылтырата. Эратабай, без уйладык та, все, менә все-таки пирамидада токтарга булдык дигәч, аннары бергәләшеп шулай. Давай шо, әгәрдә шушында токталабыз икән, зал бит инде пирамиданың залы ул яктан бик җайлы. Урындыклар куйсаң концерт залы, урындыкларны алсаң диско зал булып чыга, теге комбинированный зал. Утырып та карарга була теләгән кешеләр, кемнең бейси килә, пожалуйста. Менә шуңа күрә шушы залны алырга булдык беренчедән. Икенчедән инде тагын бер тапкыр әйтеп китәс килә, бу формат минемчә җитми. Шуңа күрә күбрәк кешеләрне җыеп, күрсәтеп, шушы традицияга кертелсә ярар иде, елга 1-2 тапкыр булса да. Шул. Менә датасы сойлану 13 февраль гашыклар көне алдыннан махсус сойландымы ул дата теге о бит инде барыбер символик мәгънә. Дата буенча Ильяс җавап бирсә, минемчә дөресрәк булыр. Ни өчен? Егетләр кызларын чакырып, биюләр биетеп. Дата буенча без озак уйлап тормадык. Иң мөһим инде безнең Айрата белән күрешкәч, Айрата әйтте, Ильяс, ну как минимум 1-2 ай кирәк булачак ди, шушы концертны оештырырга. Безнең вакыт буенча шул 12сеннән алып, шул 10-сенә кадәр көннәр калды. Һәм без 13-не алдык. Ни өчен дигәндә 14-тә безнең мәхәббәт көне инде шуңа күрә шушы бәйрәмгә багышлап 13 февральгә шундый яшь парларга дип әйтим, шундый бүләк оештырырга булдык. Не буенча карасак, статистика дип әйтим мисаң инде, гадәттә 13, 14, 15ләре шушы мәхәббәт көннәрендә оештырылган концертларда берәрсе тәкъдимдә ясарга мөмкин, андый хәлнең дә булуы мөмкин. Егетләрнең берәрсе тәкъдим ясамыймыз. Кызлар просто күп залда. Аларын сөйләмәгән. Әлегә. Тагын менә концертта нәрсәләр булачак? Концертта нәрсәләр булачак дип, без бүгенге көндә теге более современный концерт площадкасын ясарга тырыштык. Күп кенә сәхнә бизәлеше буенча килгәндә бүгенге көнгә таләп ителгән бөтен әйберләрне куярга тырыштык. Шул форматта эшләргә тырышабыз инде. Күп кенә видеоматериаллар әзерләнә, һәм башкалар. Прям шаккатырга тырышабыз. Эшләнгән уйлар бик күп, ләкин никадәр шаккатырылачагын әлегә җавап биреп булмый. Ансы инде көнендә күренер дип уйлыйм мин. Ләкин бик күп көч куелганын һәм бик күп акча сарыф ителгәнен ансын точно әйтә алам. Шуңа күрә результатын инде шул көнне генә күрә алырбыз дип уйлыйм. Бүгенге көндә пирамида концерт куяр өчен ничә сум акча түгәргә кирәк? Акча турында сүз кузгатылгач инде. Ким дигәндә? Ой, пирамидада әгәр дә шушындый форматта куйсаң, 1 миллион тирәсе кирәк. Әгәр дә менә бөтен арендаларны белән карасак, ким дигәндә бу вообще мин сезгә өстән генә әйтәм.
Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларыгыз булса, әйдәгез аларга күчик. Әйе. Зөлфия. Хәерле көн, сәхнә журналы Зөлфия. Минем 3 соравым бар. Беренче сорау: билетлар сатыла башладымы әле һәм алар сатыламы, ничек бара сату? Икенче сорау: Ильяс, сезнең төп керем ул каян, шушы концертлардан һәм банкетларданмы, яисә сезнең башка шөгылегез дә бармы? Һәм өченче: сез костюмнарга, киемнәргә һәрвакыт игътибарлы, сезнең ниндидер бергә эшли торган дизайнерларыгыз бармы? Һәм ул бер кешеме яки берничә кешеме? Алга таба без концертта ниндидер яңа костюмнар, яңа иҗади менә шундый образлар күрәчәкбезме? Рәхмәт. Хәерле көннәр, тагын бер кат исәмсез. Так. Билетларга килгәндә, билетлар әйе, Аллага шөкер әкрен генә сатыла. Әле шулай ук бүген шундый хәбәр килеп иреште. Безнең концертка, хөрмәтле тамашачылар, Пушкинский карта аша да билетны ала алачаклар. Без инде бер чылныбыз, теге халык килерме юкмы, без инде 6 ел эчендә безнең аудитория бик зур, шуңа күрә 1000 ярым кешемдә миңа калса җиңел генә торып булыр. Так, икенче момент безнең без бит инде кавер төркем буларак күбрәк мәҗлесләрдә чыгыш ясыйбыз һәм күбрәк шуның белән эшлибез дип әйтсәм дөресрәк булыр. Инде концертларга килгәндә бу бит инде зур эш. Менә пирамида концертларга килгәндә Айрат Ильясов белән эшләү ул бик зур эш. Инде банкетка килгәндә җиңелрәк дип әйтсәм дөресрәк булыр. Һәм инде бу безнең икмәк. Бу безнең ипи, без атнага 1-2 тапкыр шулай акча эшлибез дисәм дөресрәк булыр. Костюмнар. Костюмнарга килгәндә безнең бар стилист, исеменең Мария, контактларын әйтеп тормасмын, чөнки итак безгә дә вакыт бик җитеп бетми. Барлык менә безнең булган образларга ул үзе уйлый шу образны, үзе тегә, үзенең кибете дә бар. Аның өчен бик зур рәхмәт. Инде яңа образга килгәндә безнең пирамида концертлар залында яңа образ булачак, аны концертта күрерсез. Бер генә образмы, я булмаса берничәме? Әлегә бер образ. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз булса, рәхим итеп. Минем тагын соравым бар. Менә репертуарда 80-нән артык җыр дидегез. Кемнәрнең җырларын яратып башкарасыз? Менә монда топ 3 әйтелде. Ләкин менә җырчылар буларак кемнәрнең иҗатына бигрәк тә аерым игътибар бирәсез? Кайсы исем, фамилияларны атап узар идегез? Әйткәнемчә, безнең репертуарда 80-нән артык җыр. Репертуарга килгәндә татар эстрадасында булган барлык артистларның хит җырларын башкарабыз. Фирдус Тимаев, Азат Фазлыев, Салават абый, Илсия апа, инде Габдулла абый Рахимкулов, Илхам абый Шакиров, аларның репертуарында булган бары хит җырларны инде без башкармыйча булдыра алмыйбыз. Мин күрдем, сез күптән түгел генә төрек телендә дә бер җыр яздырдыгыз. Төрек теленнән кала тагын кайсы телләрдә композицияларыгыз бар? Төркиядә булып, без әйе чыннан да төрек җырларны башкардык. Алар безнең репертуарда бар. Таркан репертуарыннан шулай ук репертуарга мин кертәм дип әйтә алмыйм, чөнки без бит инде Мингазов исемендәге Рәсәйдә беренче татар кавер төркем. Без татарча гына җырлар башкарабыз, шуңа күрә инде акценттик русча җырларга мәсәлән ясый алмыйбыз. Әмма дә ләкин шундый эксклюзив вариант үзебезгә эшләргә булдык. Алла бирсә, пирамида концертлар залында 13 февраль көнне без бер русча җыр бәлки башкарырбыз да. Без ул җырны монда да башкарып үтәргә дип сөйләшкән идек, һәм ул әйтергә кирәк. Чыннан да соңгы арада хәйран гына шулкым инде уяткан сериалның кайта авазы дисәм дә дөрес булырмы? Бәлки монда да тыңлатып карарбыз. Ну, эксклюзивно, так скажем. Журналистлар. Хөрмәтле журналистлар, каршы килмәсә,
бик рәхәтләнеп. Рүзәл микрофон. Бу инде эксклюзив эксклюзив формат булачак. Инде без бу җырны гомумән беренче тапкыр башкарабыз. Гаеп итмичә генә тыңласагыз, бик рәхмәтле булыр идек. Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пару слов. А недолгий вечер, а недолгий вечер, скоро станет ночью темною весной. А недолгий вечер, а недолгий вечер станет ночью темною весной. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. И даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. Ильяс, бу җыр барганда сериалдан инде булса күренешләр булачакмы, я булмаса инде архив махсус кадрлармы? Моңа хәтле кеше күрмәгән. Темное прошлое, да, каждый кто-то приоткроет свое или... Темное прошлое, Ильясның әллә не темный прошлыйлар жоқ Юк, аныкы турында әйтмибез, безнеке турында әйтәбез, безнең буын турында. Үзебезнекен күрсәтеп тормаскапыз инде. Ярар, куркыныч. Әйе, ал сорак итеп. Хәерле көн, Алсуман Сурова, Шәһри Казан. Шундый сорау. Сез бит инде тирәләй башкарасызмы бөтен җырларыгызны да. Менә ул зур музыкаль эш. Аранжировкаларга килгәндә ничек җыясыз? Кемдер ярдәм итәме? Үзегез барсында җыясызмы? Ничек бара бу эш? Безнең 2023 ел бик авыр ел булды безнең өчен. Ни өчен дигәндә, без киттек продюсердан, әмма дә ләкин безнең тулы состав калды безнең белән. То есть безнең баянда Рузаль Зиядинов, гитарада Денис Казмин, барабанда Тимур Саппаров, безнең администратор кызыбыз, безнең звукооператор һәм шулай ук безнең саунд продюсер Юрий Федоров та безнең белән. Җырларга килгәндә инде без башта сөйлибез җыр Рузаль белән җибәрәбез Юрий Федоровка. Ул инде әйтә, егетләр яшеннән да бу җырны эшләргә була ди. Җыелабыз үзебезнең репетиция базасында һәм уже яңа сулыш бирәбез шушы җырларга. Рәхмәт. Продюсер темасына бераз гына кайтып, Ильяс, гомумән продюсердан китү гадәттә ул бит инде бик шундый авыр, кай вакытта да финанс яктан да бик чыгымлы процесс. Сезнең очракта ничегрәк булды? Продюсерлар, хатын белән ойлаган кебек, кемгә нәрсә кала, икегә бүлештегезме, кемгә ничә сум тиеш калды, сатып алдыгызмы, я булмаса. Алга таба аралашырга дигән фикергә килдегез. Дөресенчә әйткәндә, озак уйладык, инде ничек барышлай әйтергәме, яки инде кайбер әйберләрне әйтеп бетермәскәме. Безнең продюсер белән бернинди контрактта алмады, договорда алмады. Без инде Акбиттә күргән юк 6 ел эчендә. Соңгы 2 ел менә бик авыр булды. Ни өчен дигәндә, безнең продюсер Роман Степанович инде продюсер буларак үзенең эшен үти алмады. Бик күп моментлар булды. Инде берәр нинди мәҗлес чыкса да, берничә анда 2 айлык ул безгә әйтергә мөмкин иде көнендә дә. Әйткәнемчә, ничек барышлай әйтәбез, монда инде безнең күңелебез чиста. Иң зур проблема димәйтеп, шул 2 ел эчендә ул кешенең бик нык хәмергә бирелүе, инде безнең китүебездә шуның аркасында булды. 2 ел эчендә бик күп сөйләшүләр булды, бик күп күрешүләр төркем белән.
инде без аңа әйтергә тырыштык, аңлатырга тырыштык, ләкин бернинди дә файда булмады. Шул инде мин аңладым, Мингазов проектының берничә вакыттан соң югалуы, юкка чыгуы, һәм мин инде үз өстемә алырга булдым әлеге проектны. Без инде күрешеп, август айлары булды, ялгышмасам. Безнең продюсерга әйттем, то что менә мин китәм, инде егетләр яки сезнең белән кала, яки минем арттан барачаклар, егетләр барысы да минем белән бардылар. Һәм шунда миңа Роман әйтте, Ильяс, яки инде син сатып аласың әлеге проектны, яки без ябачакбыз ди. Тукта, бер генә сорау бирәм, син бернинди контракт, бернинди договорда күрмәдек дисез, һәм яңадан сатып алу турында димәк. Яңадан сатып алайым да безнең әйтәм бит, Күпмегә? ак биттә күргән юк, безнең 6 ел эчендә. Инде бәягә килгәндә дә мин әйтмичә булдыра алмыйм. Беренче бәя булды 14 миллион. Мингазов проектын сатып алырга. Инде минем андый бәя гомеремдә дә күргән юк. Мин күргәясын, әйе. Мин инде әйттем, түли алмыйм дип, шуңа күрә проектны ябырга. Без шулай сөйләштек. Соңыннан бер-ике атнадан соң инде миңа шул продюсер шалтыратып, әйтә, Ильяс, яки шул тагын бер кат инде, яки сатып аласың, яки без сине букка калдырабыз ди инде. Ну, в прямом смысле. Артистларга чыгып, шул Татмедиага чыгып, белмим нәрсә әйтәсез килгәндер. Иң мөһиме әйтәм, безнең күңел чиста, әйтәм, нәрсә телисез, шуны эшләгез. Шул 2 атна үтә, миңа шалтырата Юрий Федоров, безнең саунд продюсер, әйтә, Ильяс, мин бер нәрсә дә белмим ди. Роман по факту гына әйтә ди. Минем белән сөйләштем ди. Без сиңа әзер сатырга проектны ди. Без дип Роман инде беренче чиратта. Договор булмыйча, контракт булмыйча, без инде рәхмәт йөзеннән сатып алырга булдык проектны икенче бәягә. Ни өчен рәхмәт йөзеннән дим, чөнки 3 ел эчендә шуннан да эшләмәде дип әйтә алмыйм. Роман проектны күтәрде. Аның өчен бик зур рәхмәт. Ләкин менә әйткәнемчә, соңгы 2 елда проектның югалтуы мөмкин иде. Шул. Һәм сез ахыр чиктә Романга башка төрле сума түләдегез. Булып чыга. Әйе, без сатып алдык икенче бәягә. Бу инде рассрочка, без шушы сумманы һәр ай саен түләп барабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз булса? Мөршидә. Менә бу концертны бик кызыктырып сөйләдегез, әйме? Журналистларга аккредитация оештырасызмы, ничегрәк? Бу турыда уйларга мөмкин. Һәм әйтергә кирәк, алар инде күп кенә үзләре белән эшләгән егетләрне, кызларны бездән чакырдылар. Әгәр дә теләгегез булса, менә аларның Розилия исемле кызлары бар. Әйе, шуннан да, хөрмәтле журналистлар, хөрмәт итеп, сезне чакырып калабыз. Безнең администратор кызыбыз Розилиягә чакыру билетлары буенча мөрәҗәгать итә аласыз. Матбугат очрашуыннан соң Розилия янына килеп, контактларны алышырга мөмкин димәк. Шәп. Тагын сорауларыгыз булса, хөрмәтле Ялсу. Хәерле көн, Алсу, Сәхнә журналы. Ильяс, сезгә сорау, менә бүген эшкә килгәндә сезнең үпкәләттем дигән җырыгызны тыңлап килдем. Сезгә кайсы юнәлеш якынрак? Сез менә үзегезне солист, мөстәкыйль солист буларак күрәсез, әллә инде күбрәк кавер төркемнең солисты буларакмы, һәм концертта үзегезнең авторский дип әйтәм инде, авторлар язган җырларыгызны башкарачаксызмы? Ул инде кавер төркеме яки инде авторский ягыннан карап, икесе дә якын. Инде төркемгә килгәндә, менә бит әйткәнем, дөресенчә әйткәндә, бу проектта иң мөһиме финанс якларда түгел, акча эшләү түгел, монда иң мөһиме без бит инде Россиядәге
Беренче һәм әлегә бердән бер татар кавер төркеме безнең миссия максат татар җырын саклау һәм үстерү, аны бездән соң килә торган буынга тапшыру. Без беләбез, бүгенге көндә яшьләргә яшьләрчә яңгыраш кирәк, шуңа күрә без җырларны заманча аранжировкага төреп бирәбез. Һәм үзебезнең миллеккә, шунда тармагына хыянат итмибез. Автор җырларына килгәндә, бу инде ничек дип әйтим, бик күп аудитория безгә яза иде. Качан менә авторский җырларыгыз була дип. Һәм без инде менә эшләп карарга булдык. Менә кызыгыч менә халык ничек Сорап алдылар. Сорап алдылар. Менә кызыгыч мәтән ничегрәк булыр микән? Башта безнең беренче җыр һәр кешенең үз бәхете. Менә со стороны карыйбыз инде, мәтән ничегрәк булыр микән? Халык ничегрәк кабул итер микән? Сыгыннан үпкәләттем җыры бүген көндә, шуннан да русча әйткәндә визитный карточка безнең. Теге бөтенесе шулай танып, тыңлап, социаль шелтәләрдә дә бик күп язалар. Концертта без күбрәк каверчылар башкарачакбыз, әмма ләкин үзебезнең автор җырларыбызны башкармыйча булдыра алмаячакбыз. Рәхмәт. Концерт турында да кыскача гына белешмә, кайда, кайчан, сәгать ничәдә һәм билетларны каян сатып алып була? 13 февраль, вторник, 18:30-да Пирамида концертлар залында үтәчәк безнең сольный концертыбыз. Билетлар кассир Руда. Реклама. Реклама 16+. Хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз булса, безнең вакыт чыгып бара. Бирим әле, менә шул кадәр матурсыз, шундый яшьләр, җырларыгыз матур, шундый драйв сәхнәдәйме, шундый позитив энергия биркелә сездән. Тәнкыйть сүзләре ишеткәнегез бармы? Менә күңелегезгә тигән ниндидер бармы? Или мактап кына торалармы сезне? Тәнкыйть дип ул бар беләсезме ничек, менә мәсәлән бу костюмнар, күрмим монда. Кайбер костюмнарда безнең носкилар күренми. Анда безнең следки һәм бик күп менә күбрәк авылларда инде ул безнең заказчиклар, кунаклар килә дә, энем әйдә мин сиңа акча бирәм ди, менә носки үзеңә ал инде ди. Уялып торып йөрисең бит ди. Бит менә следки дигән нәрсәләр бар бит инде, алар бит күренми. Менә шул яктан гына инде. Булай теге бер качанда теге тәнкыйть сүз ишеткән юк. Монсы татарның ментальлегидер ул. Мөгаен. Булай торып, тәнкыйть сүзе дә ишеткән юк, мактаганнар да юк дигән. Җәрибез инде. Молодцы. Уртача. Аңламыйча безнең сораулар шуның белән тәмам. Җегетләргә уңышлар телик һәм 13 февральдә кичке 18:30-да Пирамида концертлар залында күрешкәнчә кадәр хөрмәтле коллегалар дигән теләктә калам. Уңышлар яңадан очрашырга язсын, шушы ук составта, бәлки киңәйгән составта. Рәхмәт ясын. Егетләр шибәр, шундый матурлар, субханалла. Сез менә киңәйгән состав дигәннән соң үзегезгә берәр кыз алырга җыенмыйсызмы? Кыз җырчы буларакмы? Менә без аны без аны һаман уйлыйбыз, но әле пока кирәген тапмыйбыз әле. Но кем белгән, киләчәктә бәлки безнең уйлар үзгәрер. Вот. Күз күрер. Мин белүемчә, әлеге төркемдәге бер егет әлегә өйләнмәгән, бәлки бераз гына шәхси тормышлары үзгәргән очракта аннары кызларны аларга туры килер. Һәм нәтиҗәдә Розилә генә үпкәләп утыра, мин монда нәрсәгә син дип, аларның администраторлары менә бу шибәр кыз шуңа күрә. Бу конференциялар шушы үйләндерү процессы буенча күрә. Бәлки. Давай поженимся. Киләсе очрашуда без бәлки башка тема хакында сөйләшербез. Сорауларыгыз тәмам, хөрмәтле коллегалар. Хәзергә бетте. Хәерле имин көннәр.